إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أزلك الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, барча мактауларыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Без аңа, без аны олылыйбыз, без аны мактыйбыз, без аңа үзебезнең гөнаһлар арттан кичерүне сорыйбыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастырса, бер, беркем дә аны адаштыра алмас. Кемне Аллаһ Тәгалә алдаштырса, бу юлдан, туры юлдан беркем дә туры юлга бастыра алмас. Шәһадәт итәмен, Аллаһ Тәгаләдән башка лаеклы, гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм шәһадәт итәмен, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның колы һәм илчесе. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Менә Аллаһ Тәгаләнең бер зур нигъмәте безгә шушы шушы динне бирү. Ислам дине ул бөтенләй ул яхшы, дөрес, иң яхшы, иң дөрес, иң чиста дин. Кайсы яктан карасаң да, барча ягыннан камиллек, тулы, яхшы, бернинди дә э, кимсезлек, ким, кимсезлеклеге юк. Шуның өчен инде кайсы яктан карасаң да, Аллаһ Тәгалә бөтен җирдә яхшы эшләгән инде дип әйтәйек инде. Шуның өчен инде Һәм бер яктан караганда, э, әхлакый сыйфатларын да караганда, ул яктан да Аллаһ Тәгалә безгә менә бөтен нинди кеше белән мөнәсәбәттә булырга, ничек, нинди, ничек нәрсә әйтергә дигәнне ансын да күрсәтелгән. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер хәдисендә әйтте, мин җибәрелдем ди, шул әхлаки сыйфатларның камиллеккә, турылыкка җитерер өчен ди. Яки туры як, бөтен яклап шул әхлакый сыйфатларны тутыру өчен дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм инде Аллаһ Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә өйрәтте, менә Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ якка килгән хакларны. Без, без Аллаһ беренчедән Аллаһ Тәгаләнең хакларын үтәргә тиешбез. Ягъни бер, бер, бер тик Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, аңа ширк кылмау һәм ул кушканнарын эшләргә һәм тыелган тыелу. Иң беренче шуннан. Һәм инде кешенең хакларын өйрәтте. Ничек без кешеләр кеше, кешегә ничек без аның кешеләр нинди безнең мөнәсәбәтләр булырга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва шул шул очракта шул җирдә безгә әйтә, э, безгә әмер ителде ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрбер кешенең үз урынына куерга. Яки һәрбер кешенең менә үз урынына кую дигән нәрсәне аңлата, аның менә нинди дәрәҗәдә кеше, бу нинди менә хакта, нинди урынында нинди була, шуның урынына дөрес итеп куеп, аның хакларын, аның бурычларын үтәргә, аның менә нинди тиешле рәвештә аның ничек аңа аның белән мөнәсәбәт итәргә дип аңлата инде. Һәм инде безнең шул әлхәмдүлилләһ Аллаһның Тәгаләнең бер зур нимәте безнең ислам динендә зур бик зур игътибар ителә кемнәргә? Өлкәннәргә, олы кешеләргә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем безнең сабыйларга яки балаларга дип әйтәйек инде, мәрхәмәтле булмаса ди, һәм безнең өлкәннәребезгә тиешле хакын белдермәсә диде, ягъни күрсәтмәсә инде тиешле хакын, ул бездән түгел диде. Һәм инде кем инде ул бездән түгел? Яки Тулы иманы булмый кеше, кешенең. Ягъни бу мөселман юлыннары юлы түгел. Яки ул пәйгамбәр саллаллаһу юлы түгел. Кем инде шул менә яшьләргә, бәләкәйләргә, сабыйларга мәрхәмәте булмаса ди, һәм олыларның, өлкәннәрнең хакларын үтәмәсә ди. Шуның өчен инде безгә барыбызга да шул бу бит инде безнең үзебезнең уйлап тапкан әйбер түгел, пәйгамбәр саллаллаху үзенең генә әйткән түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең әмере. Шуның өчен инде безгә ничек булса да, ничек булса да Аллаһ Тәгаләнең менә шушы кушканын үтәү үтәп, олыларга, өлкәннәргә ихтирам итәргә кирәк. Безгә аларның хакларын белү, үтәү аларны, аларны хөрмәт итү, шул безгә әмер булып тора Аллаһ Тәгаләдән. Аларның дәрәҗәләрен белеп. Менә шул хакында бер хадис, әсәр искә төшәсе килә иде. Сез аны барыгыз да ишеткән бардыр бәлки. Безнең пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи вәсәлләм 7 елында бит инде без беләбез, Мәккәне ачты. Ягъни Мәккәне яулап алды бит инде. Һәм шул Мәккәгә кергәч, Уларда утырганда, аның иң якын дусты бит, иң якын сахабәсе, сахабәсе, иң зур дәрәҗәле сахабә Абу Бакр үзенең әтисен алып килде. Абу Абу Кухафаны. Һәм ул бик карт кеше иде бит инде. Аны култыклап кына алып килде дә пәйгамбәр саллаллаху алейһи кырына алып килде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи вәсәлләм моны күреп, Шушы карт кешене күреп, ул әйтте, Нигә син моны монда алып килдең, ди. Әгәр дә син безгә әйтсәң, ди, без аны, без үзебез аныкына барыр идек, ди. Ягъни шул карт кешене нигә монда йөртәсең, дип. Һәм инде ул, ул әтисен аны алып, утыртып, кырына утыртты да, күкрәгенә кулларын куеп, сыйпап, Ислам динен кабул ит, дип әйтә башлады инде. Һәм шул вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аның йөрәген, аның Күкрәген ачты исламга. Һәм ул, Әшһәдү ән лә иләһә иллаллаһ вахдәһү лә шәрикә ләһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расулүһ дип шәһадәт итте, исламга керде. Әлхәмдүлилләһ, һәм мөселман булып бу дөньядан китте. Шул хәдистә без нәрсә дип нәрсәсен без күрәләбез? Нинди файдалар бу хәдистән ала алабыз? Беренчедән, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм бу кешегә хөрмәт итте бит. Менә нигә син аны алып киттең ди? Ягъни монда әйтергә мөмкин бит инде ул бу кяфер кешене монда куып чыгарабыз, монда йөрмәсен дип, шулай дип әйтергә мөмкин булды бит. Әмма ләкин ул матур итеп аңа әйтте, утыртты, әйтте, ни, үзенә барып, без үзебез аныкына барырга дип әйтә, ягъни, ягъни шундый хөрмәтләү күрсәтте аңа. Һәм инде бу безгә күрсәтә, без менә баягы хәдистә әйткәндә, без өлкәннәргә хөрмәт итәргә тиешлебез. Беренчедән, мусульман кешеләргә түгел, әмма ләкин барысына да. Әй, әлбәттә, без булырга мөмкин, ул кеше кәферлек, көфер булырга тиеш бит. Кәферлектә булырга мөмкин. Һәм без шуның өчен шул шул кәферне нәфрәт итәбез. Әй, без аны яратмыйбыз, дошманлык кылабыз шул иман куфрлыгына, көференә. Әмма ләкин аның кеше буларак без аңа ихтирам ихтирам күрсәтергә тиешбез. Хөрмәтле булырга тиеш ул кеше өчен. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи шуның өчен шул кешегә яхшылык күрсәтте. Я, үзенең ягыннан ихтирамлык күрсәтте. Шул өчен безгә дә инде шул өндәү булып тора. Шул мондый кешеләргә, мәсәлән, китеп бара яшь җегет, мәсәлән, безнең кебек җегет, бер җегет, мәсәлән, аның сакалы бар, аның түбәтәе бар, һәм ул берәй карт кешене, булсын, исламдагы кеше булмасын, күтәреп китте ди, бер инде алмак сүз әйтте ди. Бу кеше ислам турында нәрсә уйлый? Менә шундый исламда аламак кешеләр йөри дип йөри инде. Әмма ләкин ул аңа бер инде ихтирамлык күрсәтсә, мәсәлән, автобусларда, мәсәлән, урын бирсә, менә бабай утыр шулай дип, әһә, менә бу мусульман җегете нинди матур, яхшы холыклы дип әйтеп тора мөмкин бит. Аның менә безнең шундый мөнәсәбәтебез шул кешегә таба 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 эшләгәндә без бәлки шул кешенең ислам динен кабул итәргә без бер-бер сәбәп булырга мөмкинбез. Шуның өчен инде яхшы үзебезнең яхшы мөнәсәбәтләрне аңа аларга күрсәтергә кирәк, аларга да. Һәм инде икенчедән, без беләбез, шундый кешеләргә дә яхшы мөнәсәбәт булганда, мөселман бабайларга, мөселман карт кешеләргә, абиләргә, апаларга тагын да күбрәк, аның аларның дәрәҗәсе алардан да күбрәк бит инде. Шуның өчен инде без икедә беренчедән без хөрмәтлек күрсәтәбез олы кешеләргә, өлкәннәргә, икенчедән без күрсәтәбез хөрмәтлек, яхшылык безнең дин кардәшебезгә. Ягъни ул безнең безнең бит инде ул безнең дин кардәшебез. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, иннәмәл муъминун иннәмәл муъминуна ихва. Ягъни бөтен мусульманнар бер-берсенә кардәшләр диделәр. Шуның өчен инде без аның шул шул яктан да хакын үтәргә тиешлебез. Һәм аның тагын күбрәк дәрәҗәсе кем булып тора? Безнең әти-әниләр. Өлкән әти-әниләр, бабайлар, туганнарыбыз, карт әтиләребез, әниләребез. Аларга алардан да күбрәк дәрәҗә күрсәтергә кирәк. Без безгә ихтирамны күрсәтергә күрсәтергә кирәк. Аларның бит инде һәр Бер генә түгел, бер өч, дүрт хакы күтәрелә безне безнең алдан. Ягъни ул безнең дин кардәшебез, ул безнең әти-әниебез, ул өлкән кеше. Шуның өчен инде монда берничә дәрәҗәдә күбрәк безнең игътибарыбыз булырга тиеш ул кешеләргә. Һәм бит инде аларны кара яхшылап карасак, Аллаһ субханаһу ва тааля Исра сүрәсендә әйтә, әти-әниләр хакы турында сөйләгәндә, әгәр ди, ди, алар җитсә шундый картлык вакытына ди. Ягъни без беләбез, менә нигә шулай әйтелә? Бәлки кеше әтиенең әти әти-әни, мәсәлән, аның сабый булган кешенең әти-әниләре бит инде, мәсәлән, 30, 40, 50 яшьтә, анда бит кешегә бик андый ярдәм бик кирәкми. Ягъни бу кеше үзе дә үзенең эшләрен эшли. Әмма ләкин кеше картайгач, ул да сабый дәрәҗәсенә төшеп җитә, төшеп җиткән кебек була бит инде, бит. Аңа игътибарлык кирәк, аңа ярдәмчелек кирәк, аңа бер төрле эшләр эшләргә кирәк. Хәр ул теге яшьтәге кебек ул эшләр эшләми. Шуның өчен инде иң күбрәк игътибарыбыз, иң күбрәк менә ихтыярлылыгыбыз безгә кирәк карт вакытында әти-әниләрнең. Ягъни без болай да без яхшы сүзләр әйтеп, менә яшь чактагы яшь әти-әниләргә мәсәлән без яхшы сүзләр әйтеп, яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешлебез, әмма ләкин картлыкта безгә аның игътибарыбыз кирәк, безгә аның ярдәмчелегебез кирәк. Шуның өчен инде дәрәҗәсе бу вакытта бигрәк тә күп. Дәрәҗәсе һәм савабы монардан бигрәк тә күп. Карт кешеләргә мөнәсәбәт яхшы булу. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху дә беләбез шул хадисне. Хәсрәтлек, хурлык диде бу шундый кешегә, кемнең әти-әниләре картлыкка җитте ди, һәм ул шул шул әти-әнисе аркасында җәннәткә кермәде ди. Хурлык, позор дип әйтәбез инде, аламалыклык. Шундый кешегә кем җиткән, шундый әти әти-әнисе картлыкка җитеп, аны шулар аның артына игътибар, аны карау өчен ул җәннәткә кермәде. Чөнки без беләбез, менә дөресен әйткәндә, карт кешеләрнең бүтән төрле карашы, бүтән яшьләргә караганда бүтән төрле карашы, бүтән төрле эшләре, бүтән төрле уйлары бит инде. Алар бүтән төрле ишетә, бүтән төрле күрә. Мәсәлән, безгә бер нинди сүз әйтсәң, без аны бер колактан ишетеп, икенче колактан чыгып китәргә мөмкин әйе. Ә бүтән кешегә, менә карт кешегә әйтте, аның йөрәгендә торып калырга мөмкин. Авыр сүз торып калырга мөмкин һәм яхшы сүз дә шулай озакка торып калырга мөмкин. Шуның өчен дә аларны алар белән бергә игътибар күрсәтү, утырып, сөйләшеп тору, берәй төрле хәлләрен белү. Аларга андый, андый бәләкәй генә эш булса да, аларга алар зур күренә. Без бит инде яшьләрдә, мәсәлән, тегендә монда йөрибез, тегеләй эшләйбез, болай эшләйбез, күп кеше күрәбез, күп нәрсә, күп кая булабыз. Әмма ләкин картлар алар бик күп йөрмиләр. Алар күбрәк өйдә утыралар. Мәсәлән, беркая кеше күрмиләр. Шуның өчен инде әзрәк шундый менә бер төрле игътибар кирәк аларга. Алар белән әзрәк сөйләшеп, бер, бер ике минут утырып сөйләшсәң дә бер төрле бер ярдәм кирәкмиме, бер инде сумма нәрсәме, бер инде может продуктлар кирәк булып килеп, шундый ярдәм күрсәтсәң, аларга бик зур ярдәм була бит инде бу. Һәм инде безнең шундый кагыйдә бар, ислам динебездә беләсез, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кәмә тудина тудан. Ничек син ничек син эшлисең ди, һәм сиңа шуңа шуңа сиңа да шулай эшләрләр ди, диде. Ягъни, нәрсә утыртасың, шуны шуны җимешләр аласың бит. Әгәр дә син утыртсаң, ихласлык. Әгәр дә син утыртсаң, ихтирамлык. Мәсәлән, яхшы холык, әхлак утыртсаң, шундый ук җимешләр аласың аннан. Әмма ләкин син зарарлык утыртсаң, зыянлык утыртсаң, рәнҗи, явызлык утыртсаң, шуны да алырсың диде. Шуның өчен инде менә сахабәләрнең бер шундый сүзләре бар инде. Әгәр дә кеше ди, менә бер төрле яшь кеше, карт кешегә, шундый өлкән кешегә бер инде зыянлык эшләсә, бер инде алмаклык эшләсә, ул шуны картлаганда шуны шуны күр, шуны күрер ди. Ул үлмәс ди, шул шул зыянлыкны үзе дә күрмәс, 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 күргәч кенә үлер ди. Шуның өчен инде безгә бу хәдистә, бу, бу сүзләрдә безгә булырга мөмкин, булырга, булырга тиеш бер төрле уйлану. Безгә без яхшы, яхшы, яхшы без безнең өлкәннәр белән сөйләшәбезме, мөнәсәбәтебезме яхшымы, әмма ләкин юкмы? Шуны карарга кирәк. Һәм инде тагын бер булган хәлне әйтәсе килә. Бер көнне бер хәлифә керде ди мәчеткә һәм күрде ди бер карт кына бер бабайны күрде ди. Һәм кырына килеп сорады ди. Ә син үлергә телисеңме ди. Көтеп торасыңмы үлемне ди. Чөнки без беләбез кайчак карт әбиләр, бабайлар әйтә, шәбрәк алып китсен ди. Менә арагач, ниткәч, шунда бит инде уже Тәбәрәк алып китсен әйткән сүзләр ул, ишеткән барыбыз, барыбыз инде. Һәм инде бу бабай әйтә, юк ди. Теге хәлифә сорый, нигә, нигә алай әйтәсең ди. Чөнки ул әйтә, чөнки үтте яшьлек ди, аның явызлыгы белән ди. Һәм җитте картлык аның хәерлеге белән ди. Мин баскан саен бисмилла дип әйтәм ди. Утырган саен әлхәмдүлилләһ дип әйтәм ди. Шуның өчен шул шул миңа шуның дәвамы кирәк ди миңа. Дәвамлы буласы килә ди. Ягъни шулай әкрен генә үзенең ни белән генә менә зикерләр итеп, Коръән укып, намазлар укып, әкрен әкрен генә шулай итеп дәвам итәсе килә ди. Шундый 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 хакта. Чөнки безнең яшьләр бит инде тегендә монда җигереп йөри, тегендә монда нитә. Ә карт кешеләрнеке әкрен генә, матур гына, тәртипле генә эшлиләр алар. Аларның сүзләре, аларның эшләре бәлки хикмәтледер. Ашыгып, ашыгып, теге өч мәртәбә, яшьләр бер өч мәртәбә бер эшләр, бер үк эшне эшләр, әмма ләкин картлар әкрен генә бер эшне бер мәртәбә генә, беренчедән генә хикмәтле итеп эшләргә мөмкиннәр. Һәм инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сораганда, ә кем соң ул яхшы, иң яхшы кешеләрнең кемнәре ул дип сораганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кемнең гомере озын ди һәм эшләре яхшы ди. Шуның өчен инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзе буенча менә безнең кемнең картка җиткән өйләрегез, абыйлар, бабайларга әйтәбез инде, менә калган гомерләребезне яхшы үткәрергә кирәк. Әлхәмдүлилләһ, бәлки кем кемдер әллә кайчан дин, ислам динен кабул иткән, кемдер әле яңа гына кабул иткәндер. Шул вакытта безгә э, шушы калган гомерне яхшы үткәрергә кирәк. Әгәр дә инде кем менә яшь вакытында ук, әле менә безнең яшьләр арасында инде, кем ул вакытта ук кабул иткән ислам динен, менә шул картлыкка хәтлем безгә шул эшләрне алып барырга кирәк. Ягъни менә вакытынча намазын укып, вакытынча шул изге гамәлләр эшләп, зикерләр, тасбихлар итеп, Менә әлеге без шундый агач, әлеге баягынча әйткәнчә, шушы җимешне әле утыртсак, шушы орлыкны утыртсак бүгеннән, шул картлык, картлык көнендә без күрәбез шул җимешләрне. Ә картлыкларга инде мин баягы әйткәнчә, менә шушындый бәлки генә игътибар кирәк. Менә ярдәмчелек кирәк. Безнең бит инде яшьләр, мәсәлән, бер төрле үзенең карашы була мөмкин. Картларның әле, әлбәттә, бәлки ул бер китап укыгандыр үзенең гомерендә. Шул китап буенча яши. Аңа бүтән күбрәк кирәкми дә. Ә яшь кеше, мәсәлән, ул 20 китап укыгандыр. Мәсәлән, дин, дини, як, дини ягыннан. Һәм талашырга түгел бу, бу вакытта. Бабай үзенекен сөйләсә, ярар. Син аның белән ризалашмасаң да, аңа каршы сүз әйтмә. Матур итеп кенә яра, яра дип шым гына торсаң, әлхәмдүлилләһ, бу үзенчә үз дә бер хөрмәт. Шуның өчен инде э, шундый ихтирамлы күрсәтсәк, игътибарлы күрсәтсәк безнең өлкәннәребезгә, алар бит инде Аларның рәхмәте ихлас рәхмәт. Әй бит. Мәсәлән, бер-бер 15 минут, 20 минут килеп әби бабай белән бер кем белән белән сөйләшеп торсаң, алар безгә рәхмәт әйтергә мөмкин. Рәхмәт балам дип әйтергә мөмкин. Әй бит. Аларның рәхмәте ихлас күңелдән. Без без яшьләр белән әйтергә мөмкин, әй рәхмәт дип аңа бер телендә дә игътибарсыз гына әйтергә мөмкин. Әмма ләкин алар ихлас күңелдән әйтә рәхмәт алар. Аларның догалары иншаллаһ кабул була, чөнки алар дөресендә чынлыкта алар чын күңелдән, чын ихлас күңелдән әйтәләр үзләренең догаларын. Шуның өчен инде Иң беренче үземне, үземне һәм сезне шушы үзебезнең өлкәннәребезгә, якыннарыбызга игътибар итү һәм хөрмәтләп яшәргә кирәгебез. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة.